ислам тарихы бик бай. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вакытыннан мусульманлык, ислам төрле халыкларны бер кулдан икенче кулга күчеп жүргән. Яни иң авалдан инде беләбез сахабалар булды. Сахабалар инде сахабаларның ахырында инде bir Umavi degan davlat barliqqa kela, anaсын Абасилар, Сельджуклар, Мамлюклар, anaсын түркләр кулына күчә. Һәм башка Аллаһ субханала ва тааля исламны, ислам бүләген бер халыкның кулыннан алып, икенче халыкның кулына тапшырып торган гасырлар дәверендә. Гел дәвамлы буларак. Һәм һәрбер халык үзенчә инде шушы Аллаһ Тәала биргән бүләкне яшәде, җиренә җиткереп, тормышка ашырырга тырышты, ләкин кайбер вакытта инде аларның шушы куллардан ычкынып, инде Аллаһ Тәала кулларыннан бу исламда беренчелекне аларның кулларыннан алып калган. Шуның турында җәмәгать безгә барыбызга да бик әһәмиятле бер аят бар. Әл-Мәйдә сүрәсенең 54-нче аят. Иншалла бүген аны укырбыз. Ләкин укыр алдыннан җәмәгать сезгә үземә беренче чиратта насихат әйтәм. Бу аятка кулак салыгыз. Бу аятны әгәр дә без сезнең белән дөрес иттереп аңласак, безнең бу дөньяда һич шиксез без бәхетле яшибез. Һәм инде әлбәттә әгәр дә без бу дөньяда мусульман буларак бәхетле яшибез икән, мусульман буларак, әлбәттә инде ахирәттә дә бәхетле яшәячәкбез. Ягъни бу аятның ичендә безнең ике дөнья бәхете. Һәм инде бүгенге көндә бик заманча дип әйтик, төрле YouTube'ларны иләренә әйтәсең, 5 киңәш ничек бай булырга, 5 киңәш ничек бәхетле булырга, 5 киңәш ничек бизнесны апарга, төрле 4 киңәш, 5 киңәш гел шулар ишаратып торабыз. Бу аятны әгәр дә күрсәләр, 4 киңәш ничек ике дөньяда да бәхетле булырга. Шушы 4 киңәшне әгәр дә без аңласак, тормышка ашырсак, ике дөньяда да бәхеткә ирешербез иншалла. Аузу биллахи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әл-Мәйдә сүрәсенең 54-нче аят. Я айюхаллазина аману ман яртадда минкум ан динихи фасауфа я'тиллаху биқаум юхиббухум ва юхиббунаху أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم. Uzun ayat cemaat укырбыз әкренләп, бик күркәм, бик тирән мәгънәләр бар. Эй иман китергәннәре, без аны инде күп мәртәбә укыдык, беләбез. Әгәр дә Аллаһ Тәала безгә әйтә икән, эй иман китергәннәре, мин иман китергән. Мин иман китердем, я Раббым, әйт, тыңлыйм, нәрсә әйтәсең? Эй иман китергәннәре, әгәр дә сездән кемдер үзенең диненнән борылып китсә, үзенең диненә аркасын күрсәтсә, иман китергәннәргә мөрәҗәгать итә. Эй сез кафирләр, динегездән ваз кичәгез дип әйтелмәгән, әйме? Сез, эй мусульманнар, иман китергәннәре, әгәр дә сез, мин, эй Фәрид, әгәр дә син үзенең динеңә арканы күрсәтәсең икән, Аллаһ Тәала мусульманнарны кисәтеп куя. Әгәр дә шулай итсәң, фасауфа я'тиллаху биқаум. Аллаһ Тәала синең урына, сезнең урыныгызга башка бер кавымны китерәчәк. Башта гарәпләр иде, артыннан сельджуклар килде, аннан төркләр килде, алыштырып куя. Бәлки аннан Кытайлар булыр. Бәлки аннан французлар, Аллаһу а'лам. Әгәр дә син динеңә арканы күрсәтәсең икән, Аллаһ Тәала нәрсә әйтә? Үзең күрсәттең бит. Синең урыныңа башканы куябыз.
Динем ди Аллаһ Тәала, ислам дине, минем ди. Ул буш булырга мөмкин түгел. Әгәр дә син башка кемдер арка белән борыласың икән, Аллаһ Тәаланың проблема түгел, синең проблема, минем проблема. Аллаһ Тәала шушы динне буш калдырмаячакмын ди. Кисәтеп куя. Мин ди Аллаһ Тәала шушы аятта үземнең динемне, исламны сахипсыз, иясыз калдырмыйм. Мөмкин түгел. Әгәр дә бер кавым эшләми икән, башканы куям диде. Һәм аннан соң шушы кисәтүдән соң, шушы әйткән сүзеннән соң Аллаһ Тәала бу кешеләрнең шартларын әйтә. Ул кешеләр нинди булачак? Аллаһ Тәала кемнәр белән алыштыра? Әйтә, аларны Аллаһ Тәала юхиббухум ва юхиббунаху. Ул аларны яратачак, ягъни Аллаһ Тәала әйтә, мин аларны яратачакмын, һәм алар да мине яратырлар. Иң беренче шарт Аллаһ Тәала кемнәрне алыштыра, кемнәр белән, ягъни арка белән борылган кешеләрне алыштырган вакытта теге яңа кавымның сыйфаты булыр. Аллаһ Тәала аларны яратачак, һәм алар да Аллаһны яратачаклар. Аллаһ Тәала әгәр дә бер кавымны яратса, Аллаһ Тәала әгәр дә бер кешене яратса, Аллаһ Тәала бер кешене яратса, үзе янына Җибрил алейхиссаламны чакыра. Һәм әйтә, ей Җибрил, мин фәләнне яратам. Син дә аны ярат. Һәм Җибрил аны ярата башлый. Җибрилнең борыла кнопкасы. Аллаһ Тәала әйтте, мин аны яратам, син дә яратасың. Җибрил ярата башлый. Җибрил алейхиссалам күк әһелләре янына төшә һәм әйтә, ей күк әһелләре, Аллаһ Тәала фәләнне ярата. Сез дә аларны яратыгыз. Һәм алар да аны ярата башлыйлар. Ягъни әгәр дә Аллаһ Тәала кемнедер ярата икән, бөтен кайнат, бөтен мәхлуклар аны ярата башлыйлар. Хайваннар да, күкләр дә, җирләр дә, болытлар да, бөтен мәхлуклар Аллаһ Тәала яраткан бәндәне ярата башлый, чөнки өстән әмер килде. Ей Җибрил, мин фәләнне яратам, син дә ярат. Самигна ва атағна. Яратам. Ей күк әһелләре, Аллаһ Тәала ярата, сез дә яратыгыз. Яратабыз. Ягъни Аллаһ Тәала кемнедер яратса, бик зур бер әйбер бу. Бик зур әйбер. Валлаһи дип әйтәм, кайбер чакта без күрәбез, әйтәбез инде, теге үзенчә әйтәбез. Без белмибез Аллаһ Тәала кемне ярата. Ләкин күрәбез, шушы кешене бөтен якын тирә, бөтен мәхлуклар аның янында бөтерелеп йөриләр, аңа мәхәббәт күрсәтәләр. Бу инде бер ишарәт Аллаһ Тәала бу кешене яратуына. Димәк, Аллаһ Тәала әйтте, яратсам, без дә әйттек теге яктан, һәм алар да аны яратырлар. Ә безнең ярату, менә мин сездән сорасам хәзер, сездән мусульманнардан, урамда бер мусульман туктатабыз да, син мусульманмы? Мусульман. Аллаһны яратасыңмы? Яратам. Менә бу яратам дигән сүз коры сүзме? Җәйсә ул чыннан да яратамы? Мин чыннан да яратаммы? Ничек аны тикшерергә? Тест бар. Бик җиңел тест, барыбызга да, бөтенебезгә, миңа да, сезгә дә. Бик җиңел тест. Әлбәттә, ярату ул киң кырлы әйбер. Әлбәттә, анда бик күп төрле сыйфатлар бар яратуның. Бик күп нәрсәгә китерә торган әйбер ул. Ләкин инде бик җиңел тест, мин Аллаһны яратаммы, юкмы? Шын мәгънәдә яратаммы, юкмы? Белү, ә мин Аллаһ Тәала белән очрашырга телимме, юкмы? Мин намазга Аллаһ белән очрашуга ничек барам? Мин Аллаһ Тәала шакырган сүзләренә ничек мөрәҗәгать итәм? Мин аның китабын, аның сүзен, Кур'ан-ы Кәримне ләззәтләнеп укыйммы? Ләззәт аламмы аны укыган вакытта? Аллаһның сүзен җәйсә гел укымыйммы? Ул минем бәлки киштәдә торамы?
Яратаммы мин Аллаһның сүзен укырга? Яратаммы мин Аллаһның әмерләрен үтәргә? Мин Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт күрсәтүдән ләззәт аламмы, юкмы? Тест. Үткәрәбез үзебезне. Һәрбер мин үземә үткәрәм, Сабирҗан абый үзенә үткәрә, Илдар кардаш үзенә үткәрә. Һәрберебез үзебезгә тест үткәрәбез. Мин яратаммы, җәйсә минем кыры сүзме ул? Булай гына. Яратасың? Яратам. Моны тикшерергә кирәк. Аллаһ, димәк, җәмәгать, монда карагыз, бу аят тигезләмә, уравнение, тигезләмә. Бер як нәрсә әйтте Аллаһ Тәгалә, әгәр дә арка белән борылсагыз, икенче яктан нәрсә әйтә? Менә шундыйлар белән алыштырам. Димәк, арка белән борылу ни белән капма каршы тора торган әйберләр. Шулай бит? Әгәр дә син булардан булсаң, Аллаһ Тәгалә аятта әйткән кешеләрдән булсаң, нигә сине алыштырырга? Сине җәйсә бер кавымны, әгәр дә алар шушы теге якка туры киләләр икән, әйме? Әгәр дә туры килмиләр икән, димәк, тигез була, арка белән борылулар. Димәк, беренче сыйфат, алар Аллаһны яраталар, Аллаһ та аларны ярата. Ике яктан да Аллаһ башта аларны ярата, һәм иншалла аннан соң алар Аллаһны ярата башлыйлар. Азиллатан алал муъминина аизатин алал кафирин. Алар ди мусульманнарга карата тыйнак булырлар. Мусульманнарга карата тыйнак булырлар. Имансыз кешеләргә, мулхитләргә, ислам белән сугыша торган кешеләргә нык булырлар. Аларга каршы нык булырлар. Без кайбер чакта күрәбез бит, әйме? Бер-беребез белән ике мусульман торалар да, юк булай, юк тегеләй, юк булай булырга тиеш. Үзебезнең ишебездән чыккан шундый ачуны чыгарабыз мусульманга карата. Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Син мусульманга карата тыйнак бул. Менә бу ислам дошманнарына күрсәтергә кирәк. Безнең киресенчә була. Без ислам дошманнары белән тыйнак кына сөйләшәбез, әйме? Тыйнак кына. Тыйнак сөйләшәбез. Ислам дошманнары белән. А мусульманнар белән инде юк. Минем хакымны менә монда куеп бир дип киресенчә. Аллаһ Тәгалә менә бу сыйфатны безгә күрсәтте аятта, әйме? Без мусульманнарга карата, бер-беребезгә карата җимушаклык күрсәтергә тиешбез. Авыр әлбәттә. Өйрәнергә кирәк. Шулай бит? Бигрәк тә кашан син хаклы булган вакытта авыр. Син хаксыз булсаң җиңел, әйме? Җимушаклык күрсәтергә. Ләкин син хаклы булган вакытта җимушаклык күрсәтергә җиңел түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә бу сыйфатны Кур'ан-ы Кәримдә ике халыкны алыштыра торган аятта, ягъни бер халык яшидер, аннан соң Аллаһ Тәгалә икенче халык белән алыштырды. Менә буларның сыйфатын күрсәтә. Алар ди мусульманнарга карата йомшак, кафирләргә карата, ягъни ислам белән көрәшә торган кешеләргә карата нык, гыйззәтле, нык торалар. Айзатан алал кафирин юджахидуна фи сабилиллах. Алар Аллаһ юлында тырышлык күрсәтәләр. Сахабалар шикелле. Алар Аллаһ юлында тырышлык күрсәтә. Кайбер чакта монда тәрҗемә ителәләр, җихад кылалар. Җихад бик зур бер җәмәгать. Җихад ул бары тик кылыч кына чыгарып сугышу гына түгел. Җихад, ансы да җихад. Ягъни, әгәр дә безнең илебезгә кемдер килсә, әгәр дә безгә үзебезнең динебезне сакларга кирәк булса, кылыч алабыз. Ләкин җихад киң әйбер. Ислам дине өчен тырышу. Ягъни шушы мәчеткә килеп, шушы вакытта дежурда утыра торган кеше җихад кыла. Ул бит өйдә утырып телевизор карый аладыр. Бакчасына барып бәрәңге казый аладыр. Тегесен дә эшли аладыр, бусын да эшли аладыр. Шулай бит. Ләкин ул әйтә, юк, мин мәчеткә барып, мәчетне карыйм, мәчеткә ярдәм итәм, килгән кешеләргә ислам насихатларын бирермен, килгән кешеләргә җылмаеп торырмын, җихад кыла. Ислам дине өчен тырышу киң кырлы җәмәгать.
Бары тик садака гына салу түгел, бөтен нәрсә җихадка керә һәм Аллаһ Тәала бу ике халыкны алыштырган вакытта өченче сыйфатны нәрсә әйтте? Алар Аллаһ юлында тырышалар. Алар Аллаһ юлы өчен тырышлык күрсәтәләр. Миңа кирәк булган вакытта гына түгел, исламга кирәк булган вакытта да тырышлык күрсәтәләр. Юҗахидуна фи сабилиллах ва ла яхафу лаумата лаим. Һәм аларны хурлап тора торган, нахакка, ягъни хаксыз хурлап тора торган кешеләрнең хурлыкларына, аларның сүзләренә игътибар салмыйлар. Ягъни һәр вакытта җәмәгать, без ислам буенча яшәсәк, исламга ярдәм күрсәтергә тырышсак, һичшиксез бөтен яктан безгә сүз әйтәчәкләр. Туганнар да әйтәләр, син нәрсән дә җирисең, ана. Монда казырга кирәк, тигендә барырга кирәк. Кем дә әйтәчәк, душманнар да, исламның душманнары да әйтә торган кешеләр табылачак. Ягъни һичшиксез. Ләкин шушы вакытта Аллаһ Тәала әйтә, әгәр дә шин мәгънәсендә менә бу 4 сыйфат синдә булса, 3 сыйфат инде, әйме? Ягъни Аллаһ Тәаланы яратсаң, Аллаһ юлын әгәр дә мусульманнарга карата җимушак булсаң, кафирләргә карата нык булсаң һәм ислам дине өчен тырышсаң, һәм сине шушы вакытта әгәр дә кимсетеп сиңа нидер сүзләрне әйтә башласалар, аңа бернинди дә игътибар бирмичек. Бирми торган кеше буласың. Шушы 4 сыйфат җәмәгать Аллаһ Тәала алыштырып куйды, тагын бер тапкыр әйттек, тигезләмә, әйме? Әгәр дә ислам диненә арка белән борылса, кемдер кеше хәзер мин әгәр дә борылсам, Аллаһ Тәала әйтә, эй Фарид, борылсаң, менә шушындый кешеләргә алыштырып куям. Димәк, мин борылмыйм дип әйтер өчен, менә бу сыйфатларны үземдә үстерергә тиешмен. Аллаһны яратырга, Аллаһ Тәаланың дине өчен тырышып, чабырга, ничек булса да, бәләкәй эш белән булса да, 5 сум белән булса да, бер әйберне күчерү белән булса да, субботникка килү белән булса да, һәм мусульманнар белән җимушак булып, кафирлар белән нык булып, менә бу инде минем сыйфатлар булса, иншалла, Аллаһ Тәала бәлки минем белән алыштырыр. Шулай бит? Бәлки мин булырмын, тегендә кемнедер алыштыруга. Бу җәмәгать бик мөһим булган әйбер, Аллаһ Тәала монда әлбәттә кавымнар турында әйтте, әйме? Кавымнар турында. Ягъни без әйттек, әйме? Арапларны төрекләр белән алыштырды үз вакытында. Ләкин бу бәләкәй төркемдә дә бу эшли торган кагыйдәләр. Ягъни бу мәчеттә җәмәгать бар. 30 кеше, 50 кеше, 100 кеше. Әгәр дә кемдер бурылды икән, Аллаһ Тәаланың урынына башканы куячак. Һәм ул мондай булачак. Ул мондай булырга тиеш. Шуның өчен җәмәгать бу аят зур җәмгыятькә дә шәхси, ягъни бер кеше эшендә бик зур дәрес, аны тормышта кулланырга кирәк. Соңгы аятның ахырында Аллаһ Субханаһу ва Тәала әйтә: "Залика фадлуллахи ю'ти ман яша." Бу Аллаһның фазиләте, бу Аллаһның бүләге. Ягъни сез моны үзегез эшләмәдегез, сез үзегез ислам динен алмадыгыз, сез үзегез мәчеткә килмәдегез. Аллаһ Тәаланың рәхмәте белән, Аллаһ Тәаланың ярдәме белән монда килдегез. Ул үзенең фазиләтен, үзенең ярдәмен кемгә тели, шуңа бирәм ди. Ягъни барысы да Аллаһның рөхсәте белән. Валлаһу васиун алим. Һәм Аллаһ Тәаланың белеме киңдер, Аллаһ Тәала бар нәрсәне беләдер. Җәмәгать, шушы кагыйдә, шушы 4 сыйфатны без менә бу ахыр заманда башка милләтләр безнең өстебезгә килмәсен, без тырышыйк. Без сезнең белән татарлар, таҗиклар, узбеклар, башкалар, без сезнең белән ислам динен алга алып барыйк. Без шушы ислам диненең бәрәкәтен алыйк. Аллаһ Тәаланың яраткан бәндәләреннән булык. Башкалар да килсен, башкалар да исламда булсын. Ислам дине бөтен кешеләр өчен. Без сезнең белән ислам дине бөтен кешеләргә аңлатабыз. Ләкин үзебез менә бу эшне тотынып, менә бу эшкә тотынып барырга тиешбез. Аллаһ Тәала безне барыбызны да яратсын. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин.